Зәйгә Казанның Яков Емельянов исемендәге Керәшен мәдәният үзәге белгечләре килде. Алар үткән җәйдә безнең якларда уздырылган фольклор-этнографик экспедициягә нәтиҗә ясадылар. Фольклор эзләнүләр барышында Зәй территориясендә яшәүче Керәшен халкының этнографиясе, фольклоры, декоратив гамәли сәнгате буенча материаллар җыелды. Аның дәвамында районның 11 авыл мәдәният йорты үз осталыкларын күрсәтте. Шуларны туплап мәдәният үзәге сәгать ярымлык мирас эзләүдә дип аталган документаль фильм әзерләгән. Бу безнең беренче экспедицияларыбыз, сезнең белән оештырган эшләгән экспедициялар, алар безнең шушы зур эшнең башы. Һәм инде без аңа кадәр Кайбышта, Кукмарада үткәрдек. Аларның бу экспедициялар буенча без җыентыклар чыгардык. Ә менә Зәй экспедициясе буенча без чыгардык документаль видеофильм. Түгәрәк өстәл ахырында экспедиция барышында зур тырышлык күрсәткән район мәдәният хезмәткәрләренә рәхмәт хатлары тапшырылды. Рәхмәт. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.